Жей моторлыкка, моллыкка бойшыр. Соңгы елларда Саба муниципаль районы ел сайын август айында шәхси хуҗалыклар, оешмалар, авыл җирлекләре, мәгариф, сәламәтлек саклау, мәдәният, спорт учреждениеләре арасында чәчәкле Саба конкурсы игълан итә һәм җиңүчеләрне билгели. Шәхси хуҗалыклар номинациясендә беренче урын быел капка төпләрендә күпләп чәчәк үстереп моторлык тудыручы, лесхоз бистәсендә яшәүче Фазилә һәм Айдар Зиннатуллиннарга бирелде. Аларның хуҗалыгындагы чәчәкле моторлык белән без дә танышып кайттык. Зиннатуллиннарның чәчәкле Саба бәйгесендә беренче генә катнашулары түгел. 3 ел элек алар үз эшләрен тәкъдим итәләр һәм 3нче урынны алуга ирешәләр. Ә беренчелекне шәхси хуҗалыклар арасында инде 2нче ел рәттән яулыйлар. Шуннан да капка төпләре күз явын алырлык. Алай гына да түгел, ишек алдыда чәчәккә күмелгән. Монда урын алган һәр чәчәк зур игътибарга лаек. Яратып һәм яхшы тәрбия күреп үстерелгәннәре күренеп тора. Йорт хуҗабикәләре, әниле, киленле Фазилә һәм Ландыш ханымнар иртә яздан бар мәхәббәтләрен күңел сын салып, бу эшкә тотына һәм көзнең моңсу көннәренә кадәр аларның йорт тирәсе үтеп сөтеп йөрүчеләргә ям биреп күзләрне иркәли. Мин бу йортка 8 ел элек килдем, килен булып. Беренче тапкыр күргәч, мин шок каттым мондый матурлыкка. Әни шундый матур чәчәкләр үстерә. Аның төрле чәчәкләр бар инде, розалар, георгиннар. Мин шәһәрдән кайткач, минем өчен авыр дип уйлаган идем инде. Әнидән сорадым, мине дә өйрәт әле дип. Әни бөтен нәрсәгә мине өйрәтте. Шул чәчәкләрне чәчеп, бергә эшлибез. Бергә петунияларны чәчәргә өйрәндек. Петунияларны инде без мартта чәчәбез. Башта отдельный контейнерга инде, аннары 2-3 листочек чыккач инде без аларны пикировать итәбез, айрым савытларга. Петуния загыся инде ул. Аннары июньдә инде көннәр җылыткач, без аларны күчерәбез урамга. Быел менә шушындый агач ясадык. Интернеттан шуның рәсемен күреп, мин аны әтигә күрсәттем дә, кыш көне ул миңа шуны ясап бирде. Бергә буяп, шундый савытлар алып, шундый матур агач булып чыкты инде бу. Бизәлешкә килгәндә үз фантазияләренә дә шулай ук социаль челтәрдәге идеяләргә дә таяналар. Монда безнең 15-20 төрле петуниялар бар. Алар безнең ампельный, каскадный, простойлар бар инде. Аннары георгиннар. Георгиннар тоже төрледән. Низкорослыйлар, высокорослый. Аннары бархатсыларны да бик яратабыз. Агератумнарны да утырттык быел. Аларын күбәйттек. Тоже бик матур чәчәк. Многолеткалар бар инде, флоксылар. Алар да күп. Фазилә апаның чәчәк белән мавыга башлаганына 2 дистә ел икән инде. Гомумән ул моторлыкка гашыйк, чәчәкләрне бик ярата. Шул мәхәббәтен әнә килене күңеленә дә сала алган. Ел сайын нинди дә булса яңалык уйлап чыгарырга тырышалар. Чәчәкләр агач төпләренә дә, металл велосипедка да, хәтта футбол уены капкасына да урнашкан. Тәгәрмәчле агач тартмалар да махсус алар өчен эшләнгән. Әлбәттә, булар барысы да гаилә башлыгы Фазилә ханымның тормыш иптәше Айдар әфәнденең дә зур хезмәте икәнен билгеләп үтәргә кирәк. Яңалык кертәсе килгән бер елны инде урманга барып тормыш иптәшем Айдар белән кисеп ап кайттык. Юка агачы. Юка агачы да әзрәк менә бу татарча мох булмый инде. Мох менә шушындый оттенок булсын дип, именно шушындыйын алдык инде. Аннары әзрәк теге ботаклары булсын дип инде матурлык үстерергә шушындыйны сойлап ап кайтып, чокыр казып утыртып куйдык инде. Аннары мин яратам яран гөлләре. Өйдә дә яран үстерәм инде, менә монда да әзрәк яран керсен дип, яран да үстерәбез инде капка төбенә. Яран бит инде кешегә тынычлык бирә, аны өйдә дә утыртырак кушалар инде. Шуның өчен яранга тоже өстенлек бирәбез инде. Минем тагын сөйләп китәсем килә, менә шушы капка ворота дип сөйләм инде русча булса, ворота турында. Бу воротаны безгә оныкка бабасы безнең кода була инде апкелеп куйганы. Без аны инде быел яңалык итеп, менә шушындый экспозиция чәчәктән ясыйсыбыз килеп, шундый кыймадан менә шушындый матурлык ясап куйдык инде. Чәчәкләр арасында тәрбияне петунияләр күбрәк таләп итә дип Фазилә ханым һәм шаулап чәчәк атуларының да серен җиткерде. Петунияга бер тапкыр ушлама сибеп алабыз. Менә чәчәк атары алдыннан бер тапкыр сипмичә булмый. Калган вакытта инде андый ушламалар безнең керткәнебез юк. Су сибәбез, суны да бик артык яратмыйм.
Ишек алдында да гүзәллек хакимлек итә. Кайда нинди буш урын бар, һәр җирдә чәчәк. Бәрхет гөлләрдән алып Курил чәе, патшалар яраны, туй агачларына кадәр бар биредә. Әбисе белән әнисенә чәчәк үстерешергә хәтта кечкенә Амил дә ярдәм итә. Орлыкларны менә однолетний георгиннарны бөтенесе үзебезнеке. Синия да бөтенесе үзебезнеке. Менә бу Курильский чәй дидегез, аны каян алдыгыз? Шулай ук сатып алдыгызмы әллә кайтартыгызмы заказ белән? Курильский чәйне сатып алдык. Сатып алдыгыз. Караңгы урын булгач, анда бөтен әйбер үсмәде, менә шул Курильский чәйне үсә инде. Менә мәсәлән, сез бик яхшы гына, файдалы гына мәгълүмат әйттегез бархатсыйлар турында. Бархатсый нәрсәләр? Бархатсында без аны күбрәк тырышабыз инде бакча, бәрәңге бакчасына тыгарга, яны шушы түтәлләр арасына да. Ул кортлардан саклый инде. Аны файдасы бик күп. Буннан бакылчыкны итә, йомшарта. Шуның өчен анысын бер дә ташламыйбыз. Ә бу калган чәчәкләрне чүпләрен дип әйтәм соң инде бакча башында ия торган урын бар инде, шунда чертеп, кире бакчага кертәбез инде без аны. Чергәннән соң. Бик яхшы ашлама була инде. Бакчаларындагы уңышларны да инде җыеп алганнар. Кабаклары да уңган быел. Хәтта берсе 30 килограммнан артык авырлыкта үскән. Җитәсезме менә бөтенесендә шулай эшләп барырга әле бит йорт җирдә барыбер эш бик күп инде. Бакча эше дә бар, шулай бит чәчәкләр генә түгел, мәсәлән, яшелчәсен дә үстерергә кирәк. Без менә мин уйлагымча, чәчәкне яратсаң, аңа вакыт табыла. Чәчәк бит инде ул матурлык өчен. Аны ашап булмый. Шуңа күрә именно ярату кирәк чәчәкләргә. Күп итеп, менә күп бит әле аны су сибәргә дә. Шул киш белән бергә эшлибез инде. Әти дә булыша, минем ирем дә булыша. Инде эштән бушаган арада Зиннатуллиннар үз куллары белән тудырган матурлыкка сокланып ял итәргә ярата. Дөньяны матурлык коткара дип юкка гына әйтмиләр. Күңеле гүзәл кешенең гамәле дә яхшы һәм тормышы да булган.